Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 13 октябрь иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы һәм матур эш көне телибез. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. Бүген бөтен дөнья күрү сәләте көне. Әлеге дата күрү сәләте бозылган кешеләрне, сукырларны реабилитациялау проблемаларына, җәмәгатьчелекнең игътибарын җәлеп итү максатыннан бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы инициативасы белән үткәрелә. Күзләр яхшы күрсен өчен көндәлек тормышта гимнастика ясарга, витаминнар ашарга кирәклеген истән чыгармагыз. Бөтен дөнья тромбоз авыруы белән көрәшү көне дә ел саен 13 октябрьдә билгеләп үтелә. Бу көнне Рудольф Вирхов исемле тромбоз авыруын тикшергән галим туган. Тромбоз авыруы кан оешуның бозылуы. Бу көнне бөтен дөнья буенча төрле белем бирү форумнары, мәгълүмат кампаниялары һәм тромбозга багышланган башка чаралар үткәрелә. Халыкара скептиклар көне икән. Скептицизм хакыйкатьнең ышанычлылыгына шик тудыручы фәлсәфи юнәлеш. Ромео һәм Джульетта әсәрен сәхнәдә куярга хыялланмаган театр бармы? Юктыр мөгаен. Бәхетсез гашыклар турындагы моңсу бу тарих гасырларны кичеп безнең көннәргә кадәр килеп җиткән. Без аны шул кадәр яхшы беләбез кебек. Әмма чыннан да беләбезме соң? Урта гасырлар Веронасы һәм андагы вакыйгалар нигә безне һаман да дулкынландыра? Кариев театры мәңгелек мәхәббәт тарихына яңа күзлектән карарга чакыра. Алар бүген студиябыз кунаклары. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар? Исәнмесез. Гомумән, менә Кариев театрының нинди генә спектаклен алып карасаң да, алар һәр вакыт аңа яңаша итеп киләләр. Иҗади яктан яңаша киләләр дип әйтергә кирәк. Менә Ромео һәм Джульеттаның да ничегрәк булды икән? Менә ничек әзерләндегез һәм нәрсә белән шаккатырга телисез тамашачыларны? Мин инде репетицияларның башынан булмадым, тик барыбер карап торам. Бу Ромео Джульетта һәрбер театрны куярга тели, һәм дә инде һәрбер театрда булырга тиештер инде ул. Без үзебезнең театрда гомумән ике әсәр булган инде Шекспир буенча, ул Король Лир һәм Тискәрәгә явызлык. Хәзер инде менә Ромео һәм Джульеттага да вакыт җитте. Без инде хәзер инде театр хәрәкәт белән күбрәк шөгыльләнә, шуңа күрә дә инде безнең әзрәк Ромео Джульетта шундый форматтарак була, бик матур һәм дә инде бик кызыклы әйбер бар. Безнең анда инструменталь тавыш яңа һәм дә инде музыкантлар утырачак спектакль барганда. Бу сорауны бирмәй кала алмыйм. Кемдә нинди рольләрдә башкарачаксыз сез әлеге спектакльдә? Бу спектакльдә, мәсәлән, шәхсән хатын-кыз роленә килгәндә, хатын-кыз рольләре әз. Шуңа күрә без халык буларак төрле эпизодларда катнашабыз. Шулай ук ир-ат рольләрдәгән күп түгел. Бу гомумән күп күләмле, күп кешеле спектакль түгел. Шуңа күрә камерный дип әйтсәк, бәлки дөрес тә булмас, ләкин монда бик күп кеше катнашмый. Әйе, шуңа күрә инде без мин Джульетта булам дип хыялланмыйм. Менә Илдарны Ромео дип күзаллаган идем, ә сине Джульетта итеп. Без Ромео белән Джульеттага алырактыр инде. Юк, инде безнең театрда бик күп талантлы артистлар бар инде, шуңа күрә инде менә шулай. Без менә мәсәлән Джульеттага килгәндә, инде Джульетта бит инде 13 яшьлек кыз, ә Ромео 17 яшьлек. Шуңа күрә безнең театрда нәкъ менә шушы яшькә дип әйтсәк, ул яшьтәге балаларны, актерларны табып булмый инде әлбәттә, ләкин шул яшькә туры килгәнрәк актерларны сайландылар. Һәм кемнәр булачак ул? Әлегә әйтмибез, чөнки безнең әлеге эш процессында режиссерыбыз Илсур Казакбаев, ул мәсәлән бездә әлегә 2 Джульетта. Ике Джульетта сынала һәм бер Ромео. Әлегә түгел, бер Ромеога 2 Джульетта. Ромео шулай итеп әйе, шундый форматта да ясыйсыз булгандыр. Бәлки һәрбер режиссерның үз алымы һәм менә бу спектакльгә килгәндә инде безнең әлбәттә классик юл буенча без китмәдек. Безнең театр инде эксперименталь театр дисәк,
Бик үк дөрес тә булмас, ләкин сез Әйе. һәрвакыт эзләнүдә. Әйе, Сез без менә шушы һәрвакыт эзләнүдә. традицияларны нигезгә алып, сез аны яңача әйтеп бирергә тырышасыз һәм менә бу һәрвакыт безне шатландыра. Димәк инде кемнәр безнең Ромео һәм Джульеттаны яңача күрергә тели, алар һичшиксез Кариф театрына, әлеге спектакльнең премьерына килергә тиеш. Һәм ничәнче числоларда булачак бу? Бу безнең 19-20 октябрьдә, 18-дә, 30-да Питер театр адрес буенча урнашкан Петербургская 55Б. Без һәрбер тамашачыны көтеп калабыз. Бу әле безнең юбилей сезон һәм дә инде бу безнең бу юбилей сезонының беренче премьерасы була. Шуңа күрә без бөтенсен дә көтеп калабыз. Димәк инде барлык тамашачыларыбызны чакырып калабыз Ромео һәм Джульеттага. Әлбәттә инде форсаттан файдаланып, сезнең театр тормышы турында да сорамый кала алмыйм. Әлбәттә инде сез төрледән-төрле фестивальләрдән кайтып да кермисез дисәм бер дә ялгыш булмас. Берсеннән кайтасыз, икенчесенә китәсез. Шул ук вакытта әлбәттә премьерлар өстендә эш гөрләп бара. Менә хәзерге вакытта әлбәттә инде шушы Ромео и Джульетта булса, алга таба нәрсәләр белән шаккатырга телисез тамашачыларны. Мәсәлән, без менә күптән түгел генә Севастопольдан кайттык. Гастрольдан. Бик зур гастрольләр булды ул. Әйе. Дүр спектакль авыр гастроль булды ул. Өебездән бик ерак булганга күрә дә психологик яктан да авыр булды. Шушы спектакльләрне яңа площадкада кую шулай ук авыр булды. Алга таба безнең тагын гастрольләр көтелә. Ул Алла боерса Петербург, Мәскәү, Казахстан, ну әле ул сорау буенча Казахстан, Баку. Алла боерса. Һәм алга таба шулай ук безне яңа премьера көтә, Алла боерса. Әле без эшкә тотынмадык әлбәттә. Рөстәм маҗаралары дигән спектакль. Аны безнең театрга Мәскәү режиссеры куя. Аңлашылды. Бик яхшы, эш гөрли. Һәм инде киридән безнең инде премьерага әйләнеп кайтсак, менә хәзер инде безнең яраткан тамашачыларыбызның да шундый шәп мөмкинлек бар. Сез Кариф театрында узачак премьерага, ул безнең 19 октябрьдә булачак Ромео һәм Джульетта спектакленә 2 кешелек чакыру билеты ота аласыз. Сорау бик гади һәм аны безнең инде кунакларыбыз җиткерер сезгә. Инде сорау икән. Безнең театрыбызга ничә яшь һәм быел ничәнче сезон ачыла? Менә сорау бик гади. Моны инде интернеттан да табып буладыр. Шуңа күрә инде иң беренче шалтыраткан тамашачыбызга без 2 кешелек чакыру билетін һичшиксез тапшырырбыз. Гөлназ, Илдар, бик зур рәхмәт. Бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен әлбәттә инде сезгә шушы премьера куелышында зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Эшегез һәрвакыт гөрләп барсын. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Көннең нәтиҗәлелеге нәрсәгә бәйле? Күпләр бу сорауга җавап эзли. Ә менә танылган композитор Марат Мухин көннең нәтиҗәлелеген иртән уянудан күрә. Иртән торып, иртән иҗат итсәм, көнем уңышлы уза. Гаиләмә дә күбрәк вакыт кала, чөнки гаилә һәм иҗат минем өчен бер бөтен дип бүлеште ул безнең иҗат төркеме белән. Игътибарыгызга Марат Мухин турында видео язма карарга тәкъдим итәбез. Ишеткәч, сез нинди хисләр кичердегез? Минемчә, һәр күзәнәгең белән тормышны ярату, яшисе килү. Чыннан да, музыканың сихри көче әнә шул сүз белән әйтеп, аңлатып та бетереп булмаган хисне белдерүдә. Бу хис сиңа тәэсир итә икән, композиторның таланты шуның белән бәяләнә. Марат Мухин 2000 елларда татар эстрадасына ташкын булып килеп кергән. Үзе белән яңалык, татар эстрадасына заманча Европа мотивларын керткән композитор, аранжировка остасы. Бүгенге көндә 100дән артык популяр хит җырлар авторы.
Беренчедән хит буламы юкмы, без аны теге итоговый теге оценка үзебез ясалмыйбыз, бәлки без, например, шулай итеп саныйбыз, теге хит була дип, бөтен бәя ул тамашачы бирә. Һәм без аны җырлап күрсәтеп, тамашачының реакциясын карап, теге карыйбыз теге удачный җыр или юкмы. Вот, минемчә хит ул вообще просто из ниоткуда булырга, может быть, 1-2 сәгатьтән нәрсәдер туып китә. Ул даже хит ул минемчә шундай бер интересный мотив истә кала торган һәм теге ничектер теге беренче тапкыр тыңлыйсың һәм опа, менә монда ниндидер әйбер бар, все. Шәп припев булырга тиеш һәм шәп аранжировка и аранжировкада шәп проигрыш. Марат Мухин талантын Аллаһтан биргән бүләк дип саный. Балалар бакчасына йөргән чагында ук ул тәрбияче апалары өйрәткән җырларны истә калдырып, өйгә кайткач уенчык пианинода уйный торган була. Әнисе Халида ханым улының бу үзенчәлеген күреп ала һәм тәрбиячегә әйтә. Утырдым, беренче тапкыр теге настоящий фортепиано уйнадым. Утырдым да и сразу уйнап җибәрдем. Теге воспитательница, ах, ничего себе, ничего было. Теге все, мына музыкалка бирәбез. Мухиннар гаиләсе җыр моңа гашык. Маратның әтисе Фәрит Вәгиз улы үз заманында вокаль-инструменталь ансамбльдә иҗат белән шөгыльләнә. Гаилә башлыгы Маратның музыкага тартылуын күренекле татар совет композиторы, ТАССРның атказанган сәнгать эшлеклесе Фасил ага Әхмәтов кайтә. Ул малайның ишетү сәләтен бәяли һәм талантны үстерергә кирәклеге турында әйтә. Шулай итеп, Марат Мухинны консерватория каршындагы махсус музыка мәктәбенә урнаштыралар. Иң беренче көйне Марат 5 яшендә яза. Газета битләрендә әлифба шигырен күреп ала, аны укый һәм үзеннән-үзе көй туа. Музыкадан беренче остазы Фасил Әхмәтовка да көйләп күрсәтә уланы. Фәсилә буя күрсәттем. Менә улым молодец, менә бит шәп бит, давай буны журналга чыгарабыз. Там как раз Ялкын журналында, по-моему, чыгарганнар аны. Шулай итеп, Ялкын журналында Марат Мухин исеме басылып чыга. Бу зур уңышка тәүге адым була. Марат Мухин гел эзләнүдә. Еллар буе тупланган тәҗрибә һәм яңалыкка омтылу аның иҗатын кабатланмас итә. 2003 елда менә шул аппаратуралар барлыкка килде. Әзәк эшли башладым, мин вообще белмәдем. Нәрсә ул микшер, кая басырга, нинди программа, компьютерны вообще белмәдем. Анда вообще темный лес минемчә иде. Шул бер Roland дигән синтезатор бар, шунда мин аранжировкалар язган, компьютерда түгел. Хәзер инде бөтен треклары компьютерда эшләнә, чөнки анда возможностьлар күбрәк, модный звучаниялар бар һәм возможностьлар күп. 2003 елда эшли башладым, менә шулай итеп әкренләп, әле бик популярный түгел идем, һәм минем теге мозг не испорченный иде. Һәм минем бик күп влияние шул Европа музыкадан булган, һәм миңа теге баяннар, курайлар, татар музыкасында теге кызык түгел. Миңа ошаган шул европейский стильдә, шундый прикольный, интересный треклар булсын дип, һәм шулай итеп яза башладым. Кабул иттеләр, карыйм бит, тегесе удачный килеп чыкты, булса удачный килеп чыкты, аннарысын инде ничектер теге салаватны тыңлый башладым, бик күп. Аннарысын аңладым. Ни өчен теге татар җырларында моң дигән әйбер бар бит, мин әйтәм, ни өчен салават популяр, ни өчен шундый җырларны тыңлыйлар, алар кешегә ошыйлар. Һәм минем теге ничектер теге шундый поворот булды да, җырларны да икенчерәк эшли башладым. Уже аранжировкаларны икенчерәк эшли башладым. Уже теге курайларны, баяннарны кертеп, аннары аңладым инде. Мин бит әле теге ул вакытта бик опытный түгел идем.
Үзем дә теге ничектер шул сферага кереп барам, үзем яртысын белмим, теге опыт инде теге бара һәм язасың һәм тамашачының реакциясын карыйсың. Там дөрес яздым микән, нигә монда особо күп кул чапмыйлар инде, теге самая главная проблема там җыр матур иде бит, там, значит, что-то не то. Вот, и ничектер шулай теге менә опыт инде теге еллар буе. Чын иҗат кешесе һәр вакыт остазларыннан үрнәк ала. Композиторлар арасында менә академическая музыканы алсак, эстрада түгел. Мин бик күп Рөстәм Яхинны тыңлаган. Һәм бик күп аның теге әсәрләрен үзем уйнап. Ни өчен? Чөнки аның язган әсәрләре алар матур. Алар шундый романтичный, теге просто матур, теге даже теге үзең уйнамасаң да бер теге романсларны тыңласаң, ну матур итеп яза иде вообще. Аннары соң французский композитор Марис Равельнең әсәрләрен тоже бик яратып уйнаганым да, тыңлаганым. Безнең эстрадный композиторлар арасыннан алсак Костя Меладзе. Марат Мухин һәр нәрсәдән илһам алып яши. Илһам нәрсәдән алам? Вообще любой әйбердән. Вот идән чыгасың, погода имя безнең теге кояшлы көн булса, сразу теге настроение күтәрелә. Берәр кеше белән матур итеп телефонда сөйләшсәң, тоже теге настроение әйбәт. Яшәргә кирәк. Юктан гына Бүгенгә шулар иде. Мин Азия Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз. Кояшы нурлар себеп көлгән чакта күңелемдә җырлар туа синең хакта.